Әлі күні исеміз хөрмәтле коллегалар, біз Бистәш әле дип исемләнгән хатын-кызлар халык кәсебенең беренче республика фестиваленә багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Алсу Рауил кызы Мифтахова, Таткульт ресурс центр директоры, шулай ук Ләйсән Фәүкать кызы Исхакова, Бөтен Татар конгрессының мәдәният һәм мәгариф комитеты референты, Ойгөл Камил кызы Вафина, Балык Бистәсе муниципаль районы башкарма комитеты, социаль мәсьәләләр буенча җитәкче урынбасары һәм Лилия Минер кызы Кәримуллина, Балык Бистәсе муниципаль районы башкарма комитетының социаль мәдәни бүлек җитәкчесе. Алсу Равиловна, иң беренче булып сүз сезгә әлеге фестивальнең концепциясе, идеясы нәрсәдән килеп туды һәм ничек старт алды? Хайрлы көн. Рада всех вас приветствовать. Действительно, это впервые проводится такой республиканский фестиваль женского народного промысла, но он не является потом, как выяснилось, не только женским. Бистәш әле. Почему возникла эта идея? Потому что пуховый промысел на территории Республики Татарстан, он вот согласно нашим нормативно-правовым актам, он зафиксирован в основном Лаишевский, Пестричинский и вот Рыбно-Слободский район. То есть он является территорией традиционного бытования данного промысла. И мы прекрасно знаем, что на сегодняшний день вот село Хугурще, которое да, расскажет подробнее дальше, то есть оно является тем самым местом традиционного бытования, где можно вот это все изучить. Что, как концептуально будет именно проходить фестиваль? Фестиваль у нас проходит в рамках Года национальной культуры и традиций. И основными организаторами фестиваля являются это исполнительный комитет Рыбно-Слободского района, Министерство культуры Республики Татарстан, ГБУ Таткульт ресурс центр и Всемирный конгресс татар. В концепции фестиваля заложено очень много интересного всего, то есть по программе тоже как бы вам все сейчас более подробно расскажут. Тут будут и конкурсы, и различные площадки, и этномаркет с продажами как бы пуховых изделий. И также будут самая большая шаль, то есть, в общем, все возможные инструменты популяризации пухового промысла, все будет использовано в рамках этого фестиваля. Просим не судить строго, потому что этот фестиваль проводится исключительно при поддержке исполнительного комитета Рыбно-Слободского района. Он проводится впервые. И я считаю, что развитие он получит очень большое. И на следующий год мы его сделаем, возможно, межрегиональным фестивалем. Вот. И что на сегодняшний день для этих мастериц важно, вот сейчас уже поступают заявки, получается, у нас из 7 муниципальных образований, где тоже как бы мастерицы откликнулись и хотят участвовать вот в этих во всех конкурсах. Я думаю, это о многом говорит. Поэтому я следующему хочу передать слово. Кто? Лейсән Фәүкатовна, сүз сезгә. Әлеге фестивальнең әһәмияте һәм бәлки бераз гына аудиториясы турында да сөйләп китсәгез. Әлеге фестивальнең әһәмияте беренче чиратта миңа калса, алар үз җирлекләрен һәм үз җирлекләрендәге осталарны һәм гомергә килгән традицияләрен күтәрүләрендә. Чөнки һәр җирлекнең ниндидер бер үзенчәлеге бар. Әгәр алып карасак, кемдер аш-су ягы, оста ягы, алар әйтәләр, менә балтачлар мондый як, теләчләр менә белән шөгыльләнә. Һәм шушы осталарны күтәрү һәм шушы традицияләрне күтәрү бу фестивальнең әлеге чараның иң зур байлыгыдыр. Һәм шушы фестивальне күтәрү нәтиҗәсендә җирлек тә күтәрелә һәм иң мөһиме балаларга үрнәк була. Чөнки менә Балык Бистәсе ягыннан Дилбәр ханым сөйләп утыр, без 6 яшьтән шәлбәйле идек ди. Әле бит бар менә әлеге традицияләрне тапшыручы кешеләр, аны өйрәнәм дип торучы балалар бар, катнашам дип торучы безнең сөйкемле хатын-кызларыбыз бар, тырыш хатын-кызларыбыз бар. Шуңа күрә әлеге фестивальнең киләсе елларда, Алла бирсә, регионнарга чыгып, төбәк-ара чарага әйләнүендә бернинди шик тә юк. Рәхмәт сезгә. Ойгөл ханым, сүзне сезгә тапшырабыз. Менә шәлбәйләүчеләр күп дидез һәм хәтта 6 яшьтән шәлбәйле идек. Бүгенге көндә 6 яшьтән шәлбәйләүчеләр белән чидән бармы һәм менә әлеге
кәсіп белән чын мәгънәсендә шөгыльләнүче ханымнар, хатын-кызлар Балык Бистәсе районында күпме? Хәерле көннәр барчагызга. Мин инелек рәсми фактларга тукталып китәсем килә. Балык Бистәсендә бүгенге көндә 24 меңнән артык кеше яши. Безнең 77 торак бар. Шулай ук торак пункты бар. 26 авыл җирлеге һәм бер шәһәр тибындагы безнең поселок. Шушылай итеп, матур итеп, Аллага шөкер гөрләп яшибез. Ни өчен Күгәрчен турында сүз алып барабыз? Күгәрчен үзенә күрә Балык Бистәсе районында ул бер кызык кына урын алып тора. Күгәрчен авылын элек-электән аны кичкенә Китай дип, яисә Шанхай авыл дип йөрткәннәр. Ни өчен? Чөнки 70нче елларда монда 2000 ярымнан да артыграк кеше яшәгән. Гөрләп торган авыл. Бүгенге көндә бу авылда безнең 955 кеше яши. Шуның 453 хатын-кыз. Һәм иманым камил, бүгенге көндә дә менә шу 453 кешенең 300 шушы шәл бәйләү кәсебе белән шөгыльләнә. Менә бүгенге көндә бәйләнгән шәлләрне минем менәмдә күрәсез име, яңадан тагын әйбәтләбрәк күрсәтеп китербез. Менә бу хәзерге, бүген әле менә дөресен әйткәндә 3 көнлек, 4 көнлек, 1 атналык бетерелгән шәлләр. Менә без аларны сезгә күрсәтмә итеп алып килдем. Ни өчен Күгәрчен авылы турында сүз алып барабыз? Зәйтүнә исемле туташ укуын бетергәч, Күгәрчен авылына кайта. Шунда үзенең янына яшь үсмерләрне, хатын-кызларны бушрак вакытлары булганда шушы кәсепкә өйрәтә башлый, шәл бәйләүгә. Шуннан инде башта булса 10 кеше, аннары 20 кеше, аннары 25. Күгәрчен авылыннан чыгып киткән кызлар килен булып Балык Бистәсе районының башка авылларына китәләр. Шулай итеп, менә шушы кәсеп безнең таралганнан тарала. Ләкин шуңа да карамастан, без нигезе моның Күгәрчен авылы дип алабыз. Шунсы тагын бер фактның кызык, шушы ук шәлне бит инде аны булдырганнан соң, әле аны каяда булса куеп сату итәргә кирәк. Билгеле, авылның иң шая, иң җитез, иң уңган, кирәк чакта бәлки иң усал хатын-кызлары да шушы шәлләрне алып, тутырып, туганнарыныкын, дусларыныкын ерак юлларга сәфәр тоталар. Шуңа күрә Рәсәйнең төрле төбәгендә Сибир буламы ул безнең анда, Краснодар ягы буламы, әгәр дәгән Балык Бистәсе Күгәрчен дигән сүзне без ишетәбез икән, без аларның күз алларына шәл килеп басачак. Хәзерге көндә инде бик зур плюс, ул да булса шушы безнең шәлләребезне без маркетплейстан төрле төбәкләрдән, чит илләрдән сатып алалар. Бу безнең киң таралган. Ләкин минемчә, әз генә бәлки аралашу төшеп калгандыр, шулай бит, кеше сәфәр иткәндә төрле кешеләр белән очраша, туганлаша, дуслаша. Бәлки аянычраклар да булгандыр, ансыз тор булмый калмый бит инде. Бүгенге көндә бу безнең районыбызда шушындай популяр кәсеп, хатын-кызлар хәзерге көндә дә авылда кич утырулар бар, капка төпләрендә утырулар бар. Һәр берсе шушы шәлнең бер блогын дип әйтим инде, кемдер бәлки ирләргә, кемдер бәлки бәйләргә. Шәл бик кызык бәйләнә, ул аның уртасы аерым бәйләнә, аның 4 чите аерым бәйләнә, андый чираклар да бар. Менә шушы эшләрне алып, бүгенге көндә дә баласы белән, чагасы белән, оныгы белән капка төпләрендә шаугыр килеп гомер итеп яталар. Тагын нәрсә, Лили Венераны инде программа буенча әйтеп үтәр, шушы Бистә шәле буенча. Әгәр дә менә шушы чарабызны шушылай матур итеп үткәрә алсак, без шушылай итеп горурланып, Балык Бистәсендә, Күгәрчен авылында бүгенге көндә дә шушындай осталарыбыз бар дип горурланып әйтә алыр идек. Бер генә секунд менә шәлләрне күрсәтеп алам. Бик нәфис, бик четерекле, бик нәзакәтле кеше генә бәйли алыр дип уйларга мөмкин бу шәлне, чөнки бик нечкә эш. Шулай бит күренеп тора. Менә агын күрсәтәм, гафу итсәгез инде. Менә шушындай Лили Венераны миңа. Менә шушындай, менә сыгылмалы булып тора. Шулай бит менә бик матур инде без үзебезчә хисләнгән идек. Мен әйтәм,
Былай иттереп тә керсәк тә була дип әйме. Менә ничек матур бит. Шулай бит, ничек матур. Шуңа күрә менә шушы кәсеп, шушы һөнәр югалмасын иде. Бу төрле төстә менә берсе ак инде, берсе менә шундый. Монсы ничек дип әйтим инде, җылы вакытта, кыш көне, зәмхәрир суыклар вакытында хәзер дә шушыңа безнең спрос бар, сорау бар. Булар сатылып килә хәзерге көндә дә. Бәясе 3000-нән алып Далия, шуңа күрә ничек куша менә шуңа күрә менә шушының белән эш итеп, һөнәр итеп яшәп яталар. Мин бу хатын-кызлар белән шушындай эшне булдыра алган хатын-кызлар белән бик горурланам һәм үземне балык бистәсендә хәзердә яшәп ятуыма бик горурланам. Рәхмәт сезгә, Айгөл ханым. Лили Венерна, сүз сезгә. Менә әлеге фестиваль кысаларында яңадан 2 конкурста оештырылачак. Шулар хакында һәм кыскача гына программа турында да әйтеп китсәгез иде. Хәерле көн һәммәгезгә дә. Вакытыгызны табып, безне тыңларга килгәнегез өчен инде шәхсән үземнән зур рәхмәтемне җиткерәм. Чөнки бу чынлап та безнең тәүге адымыбыз республика күләмендә. Һәм бу фестиваль безнең өчен бик кадерле, чөнки ул безнең үзебезнеке булганга күрә. Ул безнең бистәбезнеке һәм ул безнең шәлебез. Моның исемнәрен инде без төрлечә уйлап карадык. Бик матур исемнәр бар иде. Әмма дә ләкин иң күңелгә ятышлысы, кыска да, оста да, матур да һәм ятышлы да истә калырлык та булганы нәкъ тә менә шушы исеме булды. Һәм инде менә сез экранда күрәсез, безнең фирменный логотипта барлыкка килде. Без үзебезнең коллегаларыбыз белән, минем коллегам үзе барлыкка китерде. Бик матур килеп чыктыдыр дип уйлыйбыз инде без. Һәм biz әлбәттә борчылабыз, әлбәттә каушыйбыз, әлбәттә бу безнең тәүге адымыбыз. Һәм инде без бу фестивальгә барлык күңел җылыбызны биреп әзерләнәбез бүгенге көндә. Безнең фестивалебызда әлбәттә төрле юнәлешләр булачак. Капка төбеннән килгән кунакларны театральләштерелгән тамаша белән, истәлекле бүләкләр тапшыру белән инде безнең коллегаларыбыз каршы алачак. Инде безнең фестивалебезнең мәйданыбызның түренә узганда ян яклардан, читәннәрдән эленеп торачаклар матур шәлләр, косынкалар дип әйтик инде, шарфлар. Шәлдән бит, мамыктан бит шәл генә бәйләмиләр, мамыктан. Мамыктан безнең носки да бәйлиләр, бияләй дә бәйлиләр, жилетлар да бәйлиләр, узын гольфилар да бәйлиләр, итәкләр дә бәйлиләр. Кемнең күңеленә нәрсә хуш килә бит. Алар барысы да менә шушы барлык продукциядә, менә шушы читәннәрдә урнаштырылган булачак. Әлбәттә, конкурсларга килгәндә кызыклы 2 конкурс уйлап таптык. Аның берсесе иң тиз шәл бәйләүче дип атала. Монда инде безнең матур итеп тезелеп утырачаклар иң алдынгы, иң оста шәл бәйләүчеләре билгеле бер күләмдә, һәр берсенә дә билгеле бер размер белән биреләчәк йомгак. Шушы йомгакны кем иң беренче бәйләп бетерә, менә шул безнең фестивалебезнең, шушы конкурсның гран-при дипломына ия булачак. Әлбәттә, 1, 2, 3 дәрәҗәдәге дипломнар тапшырылачак һәм инде номинациялап, әлбәттә, аларга дипломнар тапшырачак. Икенче конкурска килгәндә, бу безнең иң креатив шәл дип атадык. Шәлнең төрлесе була. Шәлне һәр бер кеше үзенә үзенчәлекле, күңеленә ничек ятышлы, шулай бәйли. Кемдер тыгыз итеп бәйли, кемдер эре итеп бәйли. Менә шушында без шушы гадәти шәлдән тыш нинди дәрәҗәдә кемнең фантазиясе ничек була, менә шуны күреп, безнең жюри составы шактый гына саллы дәрәҗәдә, безнең республикабыздан килгән җитәкчеләребез составында. Шуңа күрә инде безнең бүгенге көндә кызыксыну уятучы безнең коллегаларыбыз, авылда яшәүчеләр кызыксынып инде бәйли башладылар шушы конкурска дип махсус. Һәм инде безнең шулай ук төп мәйдан булачак. Төп мәйданда театральләштерелгән әлбәттә пролог. Безнең пролог шушы шәл бәйләүнең барлыкка килү тарихы белән бәйле булачак, әлбәттә. Монда безнең барлык коллективларыбыз да катнаша, балаларыбыз да, өлкән буын коллективларыбыз да, ансамбльләребез дә. Бу инде бик матур булыр дип без ышанып калабыз. Һәм инде шулай ук безнең мастер-класс мәйданчыклары бар. Шәл бәйлисем килә дип атадык берсен. Монда инде безнең шәлнең барлыкка килүнең барлык этаплары күрсәтеләчәк.
Шәлне башта юалар, аннары аны киптерәләр, аннары аны тетәләр, аннары ыршык белән эрлиләр, аннары гына аны бәйли башлыйлар. Менә шушының барысында этабын мастер-класс форматында зур 2 йорт кабызаларны урнаштырып, утыртып, җырлый-җырлый барлык килгән кунакларга шушы мастер-класс күрсәтеләчәк. Һәм инде әлбәттә бистә кабартмасы дигән бер күргәзмә оештырабыз. Ни өчен без ризык алырга булдык һәм ни өчен без аны бистә кабартмасы дип атадык? Ул бит инде Казан кабартмасы дип атала име? Һәрбер районнарда да кабартма бит инде ул. Әмма дә ләкин без аны үзебезнеке итеп, элек-электән шәл бәйләүче безнең ханымнар кичләрен бер йортка җыелып шәл бәйләгәннәр. Һәм бүгенге көндә дә бу безнең традиция дәвам итә. Һәм инде шәл бәйләгән вакытта ул бит инде шәл бәйләп кенә утырып булмый. Тәмле итеп чәй дә эчәс килеп китәйме? Шушы вакытта йортның хуҗабикәсе кабартма пешерә торган булган. Шуңа күрә без менә шушында безнең районыбызга кагылышлы, районыбызга хас 26 авыл җирлеге бар дип әйтә Гүл Камиловна, әйме? Менә 26 рецепт белән пешерелгән кабартма тәкъдим ителәчәк. Әлбәттә бу күргәзмә моннан авыз итеп булачак. Килгән кунакларыбызны без һич шиксез аларга менә шушы тәмле бәйрәмебезнең тәмле ризыгы булачак. Һәм инде безнең бала чак дип исемле матур балалар мәйданчыгында булачак. Монда инде сез алып килгән балаларыгызны вакытлыча калдырып торып, безнең коллегаларыбызга тапшырып, аларны төрле халык уеннары белән без бауыктырачакбыз. Әлбәттә, һәрбер катнашкан бала күчтәнәч белән, бүләк белән өенә кайтып китәчәк. Һәм инде безнең хатын-кызлар кәсебе фестивале буларак, без инде һәрбер фестивальгә чакырылган кебек, бүгенге көндә бик заманча матур исем хедлайнер диләр бит инде, әйме? Без әлбәттә үзебезнең балык бистәсе кызын Зәринә Хасаншаны чакырдык. Ул үзе дә шәл бәйләп үскән кыз, мин шәхсән үзем дә шәл бәйләп үскән кыз, мин әни белән бергә янәшә утырып, мин аны юа да беләм, мин аны тетә дә беләм, мин аны эрли дә беләм, һәм мин аны бәйли дә беләм бүгенге көндә. Һәм инде безнең менә Зәринәбез дә нәкъ шушындый асыл кызларның берсе. Зәринә Хасаншының чыгышы булачак һәм инде безнең Татарстан Республикасының халык артисткасы Сиринә Зәйнетдинованы бик күрәсебез килә. Менә безнең 2 кызыбыз шушы фестивальдә катнашачак. Һәм инде фестивальнең иң азагында иң кызык дип әйтергә фишка диләр бит инде, әйме? Безнең мәйдан уртасына рекордсмен шәл чыгачак. Ул безнең 2023 елны бәйләнгән шәлләрдән торачак. Ул бик зур форматта, әлегә ничәгә ничә размер икәнен сер булып калсын, үзегез килеп күрегез. Менә сезне чакырып калабыз. Һәм инде тагын әйтәсем килә, безнең әлеге фестиваль республика фестивальләр картасында да үз урынын алды. Инде без үзебез борчылабыз, үзебез сөенәбез, үзебез безнең мәдәният министрлыгына, Таткурт ресурс центрга, Бөтен дөнья татар конгрессына шиксез рәхмәтебезне җиткерәбез ярдәмнәре өчен. Һәр вакытта да алар безгә һәр адымда алар безнең белән янәшә, һәм без менә бергә аларның карамагында шушы фестивальне һәр кемнең күңеленең йөрәк түрендә бер урын алып калыр, һәм бистә шәле бар бит әле безнең 2нче елга мин монда һич шиксез киләчәкмен дигән өмет калдырыбыз дип ышанып калабыз. Бик күп сөйләдем, мәдәният өлкәсе шундый инде ул. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Әйе, Сөембикә журналы. Исәнмесез. Сезнең кунакларыгыз кем булачаксың? Кемнәрне чакырасыз сез кунак итеп? Казаннан киләчәкләрме? Без мәсәлән килеп анда ничегрәк вакыт уздырачакбыз? Ярар мастер-класслар карарбыз инде. Ярар берәр кабартмадан авыз итербез. Тагын нинди анда уңайлыклар булачак кунакларга? Кая килик без? Кайсы мәйданга? Балык бистәсе зур бит ул. Нинди урамы? Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Менә шушны төшереп калдырган без әйме безнең монда катнашучы коллегаларыбыз күрше районнардан ансамбльләр, фольклор ансамбльләр киләчәк. Алар безнең чыгыш ясаячаклар төп сәхнәдә. Шулай ук аларның үзләренең кул эшләреннән торган продукцияларын алып килә алалар. Без аларны урнаштырабыз бик теләп. Безнең зур мәйдан чыгыбыз бар. Ул Балык бистәсе шәһәр тибындагы поселок, Яңа урам 2 айырты белән урнашкан. Гадидәгә итеп әйткәндә, Сабантуй мәйданы бу безнең. Ул мәйдан бик зур, бик уңайлы урындыклар белән урнаштырылган. Урындыкларның түбәсе дә бар. Иссе көнне качырга, шуңа күрә анда безнең бик уңайлы. Килгән әлбәттә кунакларыбызга, сезгә без
Татар халкы бит инде ул шәй белән бик кунакчыл дип әйтик инде, әйме? Һичшиксез каршы алачакбыз һәм матур итеп озатып калырбыз дигән өметтә калабыз. Рәхмәт сезгә, димәк, балык бистәсенең Сабан туй мәйданында узачак, шуңа күрә әйе тагын сорау бар. Тагын бер сорауым бар иде. Монда шәл сатулар да оештырылачакмы соң? Кешеләр буш кул кайтып китмәсеннәр бит инде. Нәрсәдер кирәкле әйберләр алсыннар ие. Менә безнең анда әйттем бит инде күргәзмә булачак дип, әйме? Һәрбер күргәзмәнең хуҗабикәсе басып торачак. Һәрбер шәлнең, һәрбер ыек башның бияләй бәйләгән продукцияның хуҗабикәсе янәшәсендә басып торачак. Әгәр дә берәрегезгә берәр шәл яки берәр әсбаб яки берәр продукция ошый икән, әлбәттә сез моны алып, үзегезгә алып кайтып китә алачаксыз. Сатып алып китә алачаксыз. Акча янчыгын онытмагыз. Ата кеше кадәр алданып, бушка тораталар икән дияргә мөмкин. Бәяләрен кыскача әйтеп үттек. Шуннан инде Татаринформ. Татаринформ Гөлүс Ибраһимова. Менә монда тагын мамык киемнән дефиле диелгән. Аның турында да бераз әйтеп үтсәгез иде. Ничек нәрсәдән тора? Кемнәр катнашалар? Менә шуны әйтеп үтәсем килә. Мамыктан бәйләнгән продукция дип әйтгәндә, әйме? Ул еллар узган сайын җылырак була. Менә безнең бүгенге көндә әбиләребезнең билләренә карасаң кыш көне, аларның күптәннән бәйләнгән косынка, күптәннән бәйләнгән шәлләре була, әйме? Менә без шушында музей зонасын оештырабыз, әйме? Шушы музей зонасы әлбәттә сәхнәдә, төп сәхнәдә мамыктан бәйләнгән продукцияны тәкъдим итәчәк дефиле форматында. Безнең нәфис билле кызларыбыз, үзебезнең коллегалар, өсләренә киеп, моның барысында мамыктан бит шапка да бәйлиләр, жилет та бәйлиләр. Менә шуны әйттем бит, әйме? Һәм барлык халыкка күрсәтү өчен без моны сәхнәдән күрсәтергә уйладык, дефиле форматында. Һәм инде монда булачак төрле елларны бәйләнгән продукция. Төрле елларны, бу елны гына менә әле генә бәйләнгән, әле генә мамык буланып торган түгел, бәлки 1996 елны бәйләнгән шәл. Менә без аларны бүгенге көндә барладык, барлавыбызны дәвам итәбез. Һәм инде яңа гына продукция түгел, ә менә элеккегеләрен дә шушы сәхнәдән тарихи күргәзмә итеп күрсәтәчәкбез. Шәрне билгә бәйләп чыгышларда буландыр инде. Билгә дә булачак, иң өстенә дә булачак, башларына да кияләр. Кемнең фантазиясе ничек була бит инде, кемгә ничек килешә? Иң мөһиме кием өстеннән булсын. Әйе, әлбәттә. Бигрәк тә эссе булса, ай-ай. Әйе. Тагын сорау ясыйм бикәм. Юк, минем ул даже сорауда түгел инде. Менә сез сатып алалар, урнаштырып бетереп барабыз дисез дә, кем ала икән шәлне дип уйланып куйдым әле. Соры шәл ябынмыйлар бит инде. Олы яшьтәге апалар аладыр инде, әйме? Шәлләрне кемнәр ала икән аны хәзер? Хәзер менә әйтеп үтәсем килә, бүгенге көндә бу кызык факт дип уйлыйм инде, әйме? Аның булды әз генә тынып торган вакыты, реализация сорауы туды, андый моментлар булды, әйме? Менә бер ахыргы 10 елда бу яңадан яңартылып китте. Кемдер күчтәнешкә ала, кемдер бәйрәмдә кайдадыр анда, кемдер әнисенә, кемдер әбисенә, кемдер үзенә. Чөнки безнең менә мәсәлән, бөтенебездә утырабыз, бөтенебездә дә безнең Аллага шөкер, биргәне шөкер шәлләребез бар. Әниләребезгә шулай ук менә шуңа күрә менә бу кызык факт. Бәлки бу бөтенебездәгән хәзер бит инде халыкчан булырга омтылабыз, бәлки шуның белән аңлатыла торгандыр. Теге зорланып, мәсәлән, мин моны бәйлим, кая куярмын икән дигән сорау безнең хатын-кызларда тумый хәзерге көндә. Без үзебез әле менә була шундый очраклар, әле белгән кешеләребезгә мөрәҗәгать итәбез, шушындый очрак иде, шушындый шәлләр кирәк иде, берничә дип, әле ул киресенчә проблема булып та кайта иногда. Әйе. Ну, вот я хотела бы добавить немного, потому что сейчас ассортимент именно вот пухового промысла, он не зацикливается только на шале. То есть это и носки, это и перчаточки такие, которые вообще в целом они очень тонкие, то есть это козий пух, но греют они как, ну то есть тут там не надо обязательно что-то еще одевать. Вот я просто по себе могу сказать, да, когда у меня болит спина,
То есть у меня в обязательном порядке я ложусь в шале спать, и я просыпаюсь с здоровой спиной. То есть это еще бабушка заложила, то есть она как в свое время. Больше я ничем не лечусь. То есть у них еще и целебный эффект есть. И поэтому сейчас это настолько востребовано. Вот они начинают в этом году дефиле. Это то, что есть у них в сундуках. А в следующем году у нас это будут уже дизайнеры, которые как бы уже встраивают вот эти элементы пухового промысла в элементы одежды. Даже вот у нас вышитая карта Республики Татарстан был проект. И то есть, когда вы вот видели этот Рыбно-Слободский район, то есть у него был вот встроен вот элемент пухового промысла. И поэтому здесь это развитие, на сегодняшний день это вот всего лишь мы обозначаем, что место традиционного обытования пухового промысла в Татарстане – это Рыбная Слобода. Вот. Үстәп кенә әйтим инде шулай ук. Узган ел әниемнең туган көненә нәрсә бирергә дип сеңлем белән бик нык уйлаштык. Әмма әнием үзе әйтеп бирде. Мин шәл күптән хыяланам. Шәл, кызыгам. Бирәм, әни шәл киясеңме инде хәзер кем шәл кия инде бөтен модны түгел бит инде дигән кебегрәк әйткән идек. Юк. Менә бүләк иттек без аңарым бер шәле. Ул шул хәтле сөенде, бу бит затлы ди. Ул аны юк барга гына кими, ул аны үзенең шубы кигән көннегенә ул берәр кая чыкканда гына менә шулай итеп җилкәсенә салып кына шул кадәр кадерләп яратып кия. Бу бит затлы бүләк ди. Һәр хатын кызда булырга тиешле бүләк ди. Һәм шуннан соң үземдәген уйландым, үземдә кызыктым. Өстәвенә безнең бит Кадир Рәисовны бар. Ул шундый затлы иттереп, матур иттереп аны киеп йөри белә. Ул аны былай да иңенә сала, ул аны брошкалар белән куя. Һәм ул чыннан да ул практичны да, файдалы да, шул ук вакытта бик затлы да. Рәхмәт, тагын сорау. Шәлне бәйләү өчен бит инде чимал да кирәк, әйме шул мамык булсын өчен кәҗәсен сарыгын асарга кирәк. Районда менә үзендә бармы асраучылар, фермерлар, әллә инде каяндыр сатып та алалармы ул җипләрне? Хәзерге көндә мин күбрәк бездә бар кәҗә асраучы хуҗалыклар, юк дип әйтмим, ләкин аңа бүтән төрле породалы кәҗә кирәк. Шуңа күрә бу мамыкларны күбрәк сатып алалар. Гомергә шушы эш баргач, кемнән аласын, сатучыларның, бу мамык сатучының кайсы өйгә килеп тәкъдим итәсен инде беләләр. Шуңа күрә андый проблема тоже. Менә кайсы яктан чималны сатып алалар? Кайсы районнардан, я булмаса башка? Райондан түгел. Безнең менә шул әлеге дә Волгоград, Ростов, безнең Волгоградтан күбрәк. Рәхмәт, тагын сорау. Мин бит әйтеп үттем, менә туганлашып бетү серләре менә шушы. Да. Микрофон. Пушистые. Микрофон. Но, в принципе, вот на сегодняшний день, то есть это мы говорим о шале. То есть, если мы говорим, допустим, о носках, то носки шьют из более грубого, как бы, да, то есть то, что у тебя, пожалуйста, если вы занимаетесь животноводством, то во всех домах есть такое, что вяжут носки, именно тоже теплые для этого. Поэтому здесь вот говорить, мы говорим здесь как о пуховом промысле, поэтому вот мне кажется, что со временем мы будем разводить горных коз. Например, в Кукмарском районе. У вас горы есть. Если есть вопросы, я рахмет. Мәгариф журналына Сабиҗан булам. Минем сеңлем шулай ук бистәсендә югары мәгълүматта укытучы. Аның әйткәне бар. Балык бистәсендә килен булып чыккач, ике атна да бер шәл бәйләмәсәң, син килен түгел инде дигәне бар. Һәм шул өйрәнде. Менә сорау, сез монда күгәрченне мактадыгыз, шулай бит? Менә күгәрчен ягы теге читтә калмыймы, аларның шәл бәйләүчеләрен балык бистәсендә үткәрәсе бит. Шара буларак күгәрчен читтә калмыймы, күгәрчен шәлчеләре. Аларның күрсәтү ягыннан ничегрәк?
Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Менә шуны әйтеп үтәсебез килә. Безнең Күгәрчен шәлнең барлыкка килү Күгәрчен авылына барып тоташа. Әмма дә ләкин аннары еллар узган сайын алар әйләнә-тирә күрше авылларда да бик таралалар. Ямаш, Тегермәнлек, Күки, Балташ, Елга, Уракчы бу кичкенә генә әле менә мин санап киткән авыллар. Ни өчен без моны Күгәрчен авылын читтә калдымы дисез? Калмыйлар. Чөнки алар театральләшкән прологның үзәгендә алар. Безнең Күгәрчен авылының фольклор ансамбленә йөрүче, матур итеп яратып әйтәм, матур әбиләребез, шушы шәлче әбиләребез. Безнең фестиваль башында булачак шествие дибез инде, менә шушы районыбызның алдынгы шәлчеләренең каршылау булачак, сәламләү булачак мәйдан уртасында. Һәм инде без нәкъ тә менә шушы шәл бәйлисем килә мастер-классында да нәкъ тә Күгәрчен авылының остазларын Күгәрчен авылыннан килгән шәлчеләргә басым ясыйбыз күбрәк алар. Чөнки алар аны барлыкка китергән һәм алар шушы авылдан ул күрше тирә авылларга таралган. Ни өчен без аны Күгәрчен авылында үткәрмәдек? Чөнки балык башка авыллар үпкәләмәсен өчен. Чөнки бүгенге көндә Ямашта да бәйлиләр, Күкидә дә, Тегермәнлектә дә бәйлиләр. Шуңа күрә барыбызныкы уртак булганга күрә, ул безнең бистәбезнеке булганга күрә, бистәбезнең үзәгендә үткәрергә булдык. Һәм инде әлбәттә уңайлыклар да район үзәгендә күпкә яхшырак дип әйтәсебез килә инде. Менә исеменә килгәндә дә башта уйлашкан Күгәрчен шәле дип тә андый идеяларда булган ие. Ләкин мен шулай торып анализлаганнан соң, сез әйттегез бит, менә Тегермәнлектә бәйли дип шулай бит. Ни өчен Күгәрчен шәле? Ул шуңа күрә менә бистә шәленә әйләнде инде. Һәм нәрсә әйтеп китәсем кирә, Лили Венернага өстәп кенә шушы чараны әзерләгәндә Күгәрчен халкы, Күгәрчен әбиләре, апалары иң актив катнашучылар булдылар. Барлык әсбапларны, шималларны без алардан алабыз иң беренче. Әнә гомумән бу фестивальне үткәрү идеясы ул беренчел ничек барлыкка килде, кем тәкъдим итте? Безнең, беләсезме, бу моны бәлки башкарма комитетына эшкә килгән һәрбер кешенең күңеленнән үткәндер инде бәйме. Чөнки тагын бер ассызыклап әйтәм, ул безнеке, үзебезнеке, ул безнең үзәктә, ул безнең йөрәктә, әйме. Безнең инде бүгенге көндә һәрбер кем тотынып карады, әмма дә ләкин тормышка ашмыйча калды. Менә мин бу елны да Таткульт ресурс центрга, инде Алсура Вильямнага киңәшмәгә килгәч, ниһаятки biz моны бу елны тормышка ашырырбыз микәнни дигән менә шундый риторик сорау биреп, үземә инде бик сөенә канатланып үзебезнең җитәкчеләр янына кайтып киттем. Шуңа күрә бу инде гомуми дип әйтер идем мин, һәрбер кешенең күңелендә булган һәм инде безнең җитәкчелек тарафыннан бик каршы алынган һәм ярдәм иткән фестивальләрнең беренчесе, тәүгесе. Республика күләмендә һәм тәүге тагын бер тапкыр әйтәм, республика күләмендә бу беренче үткәрелә безнең районда фестиваль. Төрле чараларда безнең менә шушы бер блок булып керәдер бу шәл белән төрле конкурслар, күргәзмәләр дип әйтик инде. Менә шушылай иттереп, инде быел бөтен кешебезне, җөрьәтебезне җыеп үткәрергә булдык. Әйтәсем килә, куркыта, адымнарны курка гына ясыйбыз, ләкин булып чыгар дип ышанып калабыз. Тагын бер шундый гына сорау бирәсе килә. Шәл бәйләүчеләр Оранбурда дип шулай гадәтләнгән бит инде. Аларны да чакырдыгызмы әлеге фестивальгә? Нәрсә дип әйтик инде, Оренбург шәлләре белән башта бит инде кичкенә генә әйтеп башта район күләмендә башланган конкурс булды бу. Хәзер инде менә Аллага шөкер республика күләменә чыктык. Зурлап Оренбург өлкәсеннән чакырдык дип әйтә алмыйм, ләкин шуңа да карамастан берничә оста киләчәк, Алла верса. Икенче елга инде менә шушылай матур итеп, аннары инде бергә быел пробный вариант, икенче елга инде бергә эшләп чыгарбыз, Алла верса. Һәм менә оештыручылар бит инде гадәттә мондый фестивальләрне оештырганда якынча ничә кеше киләсен чамалап эшли. Менә әлеге фестивальгә сез якынча ничә кеше көтәсез?
Безнең инде катнашучыларыбызга килгәндә, шәхсән менә мастер-классларда катнашучы, сәхнәдә чыгыш ясаучыларга килгәндә, безнең инде якын тирә итеп алганда 370-400 тирә кеше без инде көтәбез. Әмма дә ләкин безнең районыбызга бәйрәмнәргә халык бик яратып йөри. Кайткан кунакларыбыз да бар, оныклары, киленнәре, кияүләре белән барысы да кайталар. Һәм инде якын тирә кунаклар гына 2000-2000 булыр дип көтәбез. Бу инде безнең әлбәттә хыял. Әмма дә ләкин без барысында шатбыз күрергә, безнең күрсәтәсебез килә, чөнки бу безнең хезмәт. Рәхмәт. Коллегалардан сораулар булса, безнең әле бераз гына вакыт калды. Булмаган очракта тагы бер кат исегә төшәбез. 19 август көне Балык бистәсенең Сабантуй мәйданында әлегә зур фестиваль беренче тәүге мәртәбә уза. Шуңа күрә оештыручыларга уңышлар, катнашучылар 2000 ярым гына булмасын, күбрәк булсын дигән теләктә калабыз һәм әлеге фестивальдә очрашканча кадәр. Рәхмәт. Рәхмәт, Наразгада.